Тапшыруның алдагы котлау сәләмен Николаевка районы Рызли авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бадаева Рәмзия Хәмзеевна каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Ибрахим, кызы Эльмира, кияве Мансур, улы Расим, килене Рәмзия, яраткан оныклары Султан, Салават, Лилия, Булат котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әниебез тумышы белән Николаевка районы Әхмәтле авылыннан. Аның узган тормыш юлы җырларда җырланган бик моңсу һәм шул ук вакытта бик якты булып та сузылган. Сөекле кешебезгә бик иртә әнисен югалтып, ятим калырга туры килә. 5 баласын кочып, бабабыз ялгыз кала. Ни кадәр генә авыр булса да шул 5 баласын тырышлык куеп, чын кешеләр итеп тәрбияли ала ул. Кечкенәдән үк тормыш авырлыгын күреп үскән әниебез бик уңган куллы, тырыш, шул вакытта сабыр да булып җитешә. Тормыш юлында сөекле әткәебезне очратып, гаиләләрен коралар һәм мәхәббәттә җылы ояларында балаларын якты дөньяга китерәләр. Үзе ана назы татымаган әнкәй безгә бар җан җылысын кызганмыйча мулдан өләште. Кадерлем минем һәрчак аңлый белүче, кирәк чакта гафу итә белүче ярты җаным. Мәхәббәт бакчасында очраштык та гомерлеккә кавыштык. Тормышыбызны ямьләндереп балаларыбыз туды. Инде менә ничә еллар кулга-кул тотынып, күзгә-күз карашып гомер кичерәбез. Син барлык шатлык борчуларны уртаклашып, иреңне хөрмәтләп яши беләсең. Шуңа күрә дә гаиләбез ныклы, йортыбыз ямьле, балаларыбыз тәүфыйклы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син минем гел җырларымда, уйларымда, хыялымда, балкып торган чәчәгем син, йылдыз кебек күз нурымда. Тау битендә шелтерәп аккан йомшак судай ак чишмәмдә, урманнарда кызарып пешкән татлы кура җиләгемдә. Син минем гел җырларымда, шатлыгымда, сагышымда, йөрәк түренә кереп янган якты сөю кояшымда. Әнкәй, син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күгеңне. Яраткан әниебез, без дә әтиебезнең теләкләренә кушылып, сине матур туган көнең белән котлыйбыз. Без балаларың өчен син бөтен галәм, сулар һавабыз, яктырткан җылы кояшыбыз. Безне яратып, сөеп, назлап үстердегез. Чын күңелдән сиңа рәхмәт әйтәсебез килә бар булуың өчен. Алдыда озак кына яшәп, безне бәхетле итсә идең. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын әнкәй, туган көнең. Сәламәтлек, бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың, кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән, барыбыз да бергә кушылып. Кадерле Рәмзия Хәмзеевна, сезнең өчен якыннарыгыз матур җыр да сайлаганнар. Аны бергәләп тыңларга чакырабыз. Чәчәкләргә тиңеләп матурым дип, әнкәй мине кочып аласың. Чыккан сайын ерак юлларыма дугаларын кылып каласың. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, җылы җилләр булып исәсең. Назларыңда мин сабыйың синең бүгенедә. Киңәшләрең биреп яшә җирдә, кояш булып балкы күгемдә. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарья
тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Гомер юлың бер узын булсын, кабул булсын изге теләгем. Бала кошың кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Минем өчен утылар йотасың син, шатлык дарьялары кичәсең. Тимәсен дип тормыш салкыннары, жылы җилләр булып исәсең. Бала кошың кайтып кунар өчен, бу синеңке яшел тирәгем.